дуслар, мин Назлыгөл Сөнгатова, сез шоу Без тапшыруын карыйсыз. Без бүген Эрмитаж төнге клубында, Татар Найт Клабта. Биредә бүген кызу, дәртле һәм бик күңелле. Әйдәгез, бергәләшеп ял итик. Лейна, менә мин синең алсу чәчләреңә карап торам да, миндә бер сорау туа. Әти-әниләрең бу образыңа ничек карыйлар? Әйбәт, алар барысын да аңлыйлар, мин сәхнә кешесе икәнен аңлыйлар, шуңа күрә әйттеләр, матур, все. Ә синең әти-әниләрең, олы туганнарың, әби-бабайларың әйтик, җырларыңны тыңлыйлармы? Тыңлыйлар, әйе, барысын дагын яратып тыңлыйлар, поддерживают, поэтому все хорошо в этом плане. Юк, ә образыңа карата кызым, кыска бит итәгең, кендегең күренә дип анда әйтәләрме? Ну нет, минем әнием дә, әтием дә ген өлкән кешеләр булса дагын моданы аңлыйлар, мин сәхнә кешесе икәнен аңлыйлар, шуңа күрә бер сүз дә генә әйтмиләр. Аңа син заманча әти-әниләрең, әйбәт сиңа. Кара, син хәзер бик популяр, сине бик күпләр беләләр. Сиңа язган, синең белән танышырга теләгән егетләргә ничек отшивать итәсең? Ну, Иногда не отвечаю, если они некрасиво подкатывают, да? Самое главное красиво подкатить. А подкатить красиво менә ничек ул? Ничек адым ясарга тиеш? Урамда, интернетта түгел. Э, килергә, әйтергә, ой, нинди син матур, э, танышсаң буламы дип, там, вот так. А не так, что, о, ты же Лейна, можно познакомиться? Нет, я хочу, чтобы они со мной знакомились не как с певицей, а как с девушкой обычной. Ага. Ә контрактың буенча сиңа гомумән егетләр белән йөрергә ярыймы соң? Ну, миңа кияүгә чыкмаска гына этот нельзя. Ага. Ой, чыгырга нельзя вот так. А танышырга можно, конечно, я живой человек, у меня, ну, есть и чувства, и любовь, и желание тоже, поэтому пишите все. Әнвәр, сезне күрүемә бик тә шатмын. Шуннан башлыйсым килә әле сүзне. Назгөл, мин дә сине күрүгә шудан ныграк шатмын. Әйтегез әле, менә кайчан соңгы мәртәбә дискотекада гомумән булдыгыз? Күптән түгел. Казанда. Нишләп йөрдегез анда? Анда тоже дискотека булды. Чыгыш ясадыгыз. Чыгыш ясадык, әйе. Ну, биеп йөри алмыйм инде мин. Ну, хотя биисе килә. Ә менә шул биеп йөргән чакларны искә алсак, сез ниндирәк типаж идегез дискотекада? Карап кына утыра идегезме, яисә үзәктә анда биеп йөри идегезме? О, э, бу мәктәп елларында, мин, конечно, үзәктә идем. Да, теге укытучылардан качып кына барабыз дискотекага. Анда уртасына бит чыгып биибез анда, уш китәрлек хәлләр була торган иде. Ә булдымы шундый очраклар, менә әйтик, э, сез берәр кызны биюгә чакырасыз, ә ул сүк әйтә, юк, биемим ди. Вот менә монысын мин хәтерләмим. Я хәтерләргә теләмисезме? Юк, андыйны мин ишеткәнем булмады. Ә хәтерләгәнем андый очрак булмагандыр диясем килә. Ә бәлки булгандыр да. Ә, әгәр дә хәзер мөмкинлек булса, менә чыгып шунда аудитория арасында биер идегезме? Менә чакыралар дим, сез сәхнәдә торасыз, әйдә, менә Әнвәр, Әнвәр дип сорыйлар, чыгыгыз диеп. Ә ник биемәскә? Биер идем. Әйдәгез соң киттек биибез хәзер. Сөйләштек. Ә балаларыгыз дискотекаларга йөриләрме? Э, улым йөри, наверное, кызым әле шул мәктәптә генә. Наверное, ник белмисезмени? Сездән сорамыйлар. Ну, хәзер улыма 20 яшь хәзер инде ул бит. Э, без уже ир егет 20 яшьтә. Юк, ә, ну, белмим инде, әгәр дә төнге 3-тә, 4-тә кайтса, ә, әйтеп китмиме, кисәтеп? Э, ул әйтә кайда икәнен. Әйтә, ну, ә кызым өйдә, ул э, сәгать 9-да уже өйдә. Болай, кызымны, кызым әле иртәрәк йөрергә. Бераз гына иҗат турында да сөйләшеп аласы килә. Нинди яңалыкларыгыз бар? Нәрсәләр әзерлисез шушы сезонда? Ну, әз генә мин э, алганым. Чак кына әз генә стиль 80-х когда. Шуннан әле минем бит 20 ел сәхнәдә булуыма. Шунарга карата элекке елга булган җырлары да яңартыбрак, яңа ниләр белән шулай лабишса эшләргә дип торам әле. Концертлар белән бит әле хәзер бик аңлашылмый. Әгәр дә мәгәр ситуация кабатланса, ниндирәк планнар корасыз, нишләргә уйлыйсыз? Ну, ну, ничек кенә булса, без һәрвакытта да әзер булырга тиешбез. Шуңа күрә без әзерлектә, ә болай инде ничек Алла кулында инде. Ә болай без әзер чыгарга. Болай без әле планировать итәбез Татарстанга ноябрьдә Алла бирсә чыгарга инде. Шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтелә соң сирәк? Җылы сүзләр әйтик, әйтик күбрәк. Рафис, белүемчә, син үзеңнең беренче концерт гастрольләреңне башларга җыенасың. Ничегрәк уңышлар? Аллага шөкер, барысы да әйбәт. Җырлар тулды. Хәзер инде альбом чыгарырга булам. Әкрен генә. Вот, җырлар язып торабыз, эшләп торабыз. Хитлар дип ышанып калам инде. Әйе, шуның өчен иҗатта барысы да әйбәт. Кайчан булачак беренче сольный концертың? Сольный концертлар башлана ноябрьдә, 3 ноябрьдән башлыйбыз. Беренчесе Балык бистәсеннән башлана инде, аннан соң китә-китә һәм инде Чаллы белән төгәлләнә. Калган карарбыз, ничек булыр. Ну, Казанда булганда син э, махсус минем өчен ике VIP урын ярыймы? Ну, Алдан ук уйлап куйын. Синең өчен дүртне куям мин. Ә, дүртне? Дүрт VIP урын. Берсе буш калырга тиеш. Сез башта беләсезме, барыгыз да шулай дисез дә, әмма аннары соң онытасыз. Э, минем минем хәтерем яхшы. Хәтерем әйбәт. Рафис, Ага. син бит әле спорт белән дә шөгыльләнәсең, син бит спортсмен. Ну, спортсмен түгел, просто шөгыльләнәм генә. Әйдә, әйдә бер сине отжимание ничәне ясый аласың? Отжимание күп ясый алам, но э, аны бит инде бөтенесен ясап булмый, хәзер концерт бетә. Юк, шушы Мактана башладым инде. шушы концерт костюмыннан әйдә синнән отжимание. Давай. Без санап торабыз. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, тугыз, ун, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Әйдә бер 200-гә кадәр. Рафис, булды, булды, без сиңа ышанабыз. Әйт әле, менә шулай итеп син отжимание ясаганда синең өстеңә утырганнары бармы? Кызыңның әйтик. Бар, кызым гел э, өскә таба тора, тренер аягын куя, шулай. Вот, кем ничек булдыра ала инде? Эх, синең дә димәк табан астында булганың бар инде. Э, бар. Мактанырлык әйбер түгел, но бар. Дуслар, ә хәзер безнең каршыбызда әлеге бәйрәмнең дирижерлары дип әйтәсем килә. Син бүген кем? MC Илнар? Мин бүген MC Хөсәенов. Ага. Һәм DJ Али. Ну, аны барыгыз да беләсез инде. Ә, карагыз, егетләр, Али безнең э, тәҗрибәле DJ, ә Илнар әле бу өлкәдә үзен сынап кына карый. Менә әйт, MC нишләргә тиеш сәхнәдә? Нинди хәрәкәтләр ясый ул? MC хәрәкәтләр генә түгел, хәтта сөйләргә дә тиеш, хәтта алар белән бергә биергә дә тиеш. Әйдә менә хәрәкәтләрен күрсәтеп кара әле. Әйбәт MC-мы мин, дуслар? Йоу, йоу, йоу. Әйдә Алидан сорыйбыз. Алидан сорыйбыз, әйбәт. Йоу, йоу, песи. Кыздырырга әзерме сез? Обязательно, обязательно. Ә, әйдәгез, ә, үзегезнең, сез бит инде ничектер әзерләнгәнсездер бу бәйрәмгә, үзегезнең берәр фишкагызны сөйләгез әле. Минем фишкам юк, мин бары тик халыкны биетергә генә җыенам бүген һәм алар белән бергәләп рәхәтләнеп ял итергә. Ә, менә шушы алсу төстәге толстовка булыша дип уйлый инде ул. Ә, Али, синеке. Ә минеке фишка музыкальный булыр дигәндә танцполда. Сөмбел, әйт әле, бәхетемә җыры кемгә багышлана? Менә сорау булды бу. Ачып сал бөтен картларны. Назлыгөл, э, әлеге моментта бу җырны ниндидер э, багышлаган, бу җыр багышланган кеше конкрет кеше юк. Сөмбел, син бит бию белән шөгыльләнә башлагансың. Әйдә бер-ике элемент күрсәт әле. Э, беләсең, Назлыгөл, безнең без станок белән шөгыльләнәбез. Без инде мин соңгы тапкыр институтның беренче курсларында станок янында басып торган идем бугай. Менә яңадан шушы күнегүләрне хәзер искә төшерәбез. Менә менә шулай итеп. Әйдә, мәсәлән. Ну, мәсәлән инде. Бергә бергә әйдә. Алга. Тартабыз, тартабыз аякны. Әйдә син укытучы. Алга, артка, уңга. Һәм инде ыргытырга да кирәк. Дуслар, ну минем янәшәмдә чын теге курчак Барби дип әйтер идем мин. Айлин. Айлин, сәлам. Хәерле кичләр. Айлин, хәтерләсәм, син әйткән идең, мин татар теле курсларына язылам дип. Ничек уңышлар? Уңышлар яхшы. Мин татар теле дәресләрен алам. Шуннан дикторлыкка өйрәнәм. Да. Шундый шөгыльләр минем әлеге көндә. Син бит кытай телен дә өйрәнәсең. Кытай телен мин балаларым белән инде үзләштерәм. Ә кытайча мин сезне яратам дип әйтә аласызмы? Ой, ансы, не знаю. Мин беләм, je t'aime, I love you, te amo. Менә хәзер карагыз, өч телдә мин сине яратам дип әйтте. Ирең көнләшмиме менә шулай мәхәббәт аңлатып йөрүеңә? Юк, көнләшми. Ну, ничектер ул миңа ышана. Зәринә, менә э, синең бит йөргән егетең юк, әйеме? Әйе, юк. Әгәр дә биредә синең белән танышырга теләсәләр, танышачаксыңмы? Әлбәттә. Әгәр дә егет сиңа ошаса, син беренче адымны ясарга әзерме? Әйе, әзер. Ә егет сиңа ошасын өчен ул нәрсә эшләргә тиеш? Чәчәкләр бүләк итсең миңа. Нинди чәчәкләр? Эм, Белмим. Анастасия, ты с недавних пор начала петь э, на татарском, и поэтому меня очень волнует один вопрос. Ты сказала то, что записалась на курсы татарского языка. Ну, какие продвижения? Не на курсы, на самом деле, я занимаюсь даже с преподавателем еженедельно, несколько раз в неделю. И все очень классно. Мы начинаем даже вести диалоги на татарском языке. И на какие-то уже вопросы я отвечаю даже самостоятельно. В общем, мне нравится прогресс. А, Я уже выбрала э, там новые стихотворения, которые я буду учить. Даже Давай скажу, на татарском мы продолжим диалог. Что-нибудь можешь сейчас прям сходу придумать, сказать? Бүген Эрмитажта дискотека. Хитрюшка, такая хитрюшка вообще. Дуслар, менә сез әйтәсез, Илнат Фархуллин һәрвакытта да шундый матур, энәсеннән җебеннән киенгән дисез. Менә бит аның үтүкләү тактасы һәрвакыт үзе белән. Мин моны Париждан алып кайттым гастрольләр вакытында, шуңа күрә гел үзем белән йөри. Илнат, бик биек сикерәсең, Парижлар, а, менә эчеңдәге батарейкаларын ничек заряжать итәсең? Э, Барса да ул тамашачы мәхәббәте дип уйлыйм. Әгәр дә тамашачы инде э, әйтәләр бит, русча әйткәндә взаимность белән кайтарса, Инде э, артист кешенең, җырчы кешенең эшлисе дә эшлисе генә килеп торадыр дип уйлыйм. Шуңа күрә минем дә нәкъ шулай ук. А, Җырлыйсың, җырлыйсың, гел чәчәкләр турында җырлыйсың. Менә син бит инде хәзер а, ир-ат, яшең, ну, бераз гына бар инде, күп түгел. Миңа калса, бәлкем, солидныйрак бүләкләргә күчәргә кирәктер. Ну, хотя бы йолдызлар инде. Э, ул, беләсеңме, Назлыгөл, э, болай гына язылмый ул. Ничектер менә мин чәчәкләр турында языйм әле дип утырган җырлар түгел берсе дә. Шуңа күрә Шулай килеп чыкты. Мин берничә дә ала алмыйм һәм тамашачы тарафыннан э, ничек бәяләнер, бары тик тамашачы гына белә һәм тиздән күрербез, результаты була инде, яхшымы, начармы. Илнат, ә менә синең өчен ир-ат кеше буларак әйт әле, иң яхшы бүләк нәрсә ул синең өчен? Миңа биргән очрактамы? Миңа э, мин Синең өчен, әйе. Мин барлык бүләкне яратам. Шуңа күрә икенче юлы килгәндә бүләк белән кил Назлыгөл. Э, дөрестән дә, менә әгәр дә кесәдән нинди дә булса э, конфет булса чыгарып бирсәләр, минем э, күңелем шул, ну, миңа рәхәт. Ә Мин дә сиңа бүләк әзерләдем. Ул тамашачы мәхәббәте, шуңа күрә рәхим ит сәхнәгә. Рәхмәт. Илшат, сөйлә, Кукмарадагы дискотекалар нәрсәсе белән ошамый сиңа? Э, минем телевизорым килә, Кукмара дискотекалар э, в общем булганы юк. Ник алай? Э, әйтә алмыйбыз ни икәнен. Без яшь вакытта булдык, хәзер вакытта. Хәзер Илшат карт. Хәзер үстек, картаябыз. Ха, дискотекага йөргән юк, и булганы да юк. Ә, нәрсә белән шөгыльләнәсең син? Нә, иҗаттан кала тагын. Иҗатта, иҗаттан кала минем инде үзебезнең Кукмарада сөтләр җитештерәбез һәм дә инде итләр сатабыз. Ә, су саласыңмы сөтләреңә? Юк, ансы була алмый. Ну, бөтенесе шулай диләр. Ә ничек тикшерергә була аны? Аның хәзер үзенең аерым аппараты бар. Аппараты бар икән, беләсең, димәк, кулланып караганың бар, димәк, салганың бар. Салганым юк. Илшат, менә син яшь, популяр егет. Ничек синең шәхси тормышыңда хәлләр? Ничә ел катнашам шушы Ермитларда, бу сорауны бирмичә калганнары юк. Минем йөрәгем буш. Илшат, ә син беләсеңме, шоу-бизнеста әгәр дә ир-ат күп вакыт өйләнмичә я кызсыз йөри икән, төрле имеш-мимешләр чыга башлый. Мин моңа, дөресен әйткәндә, ышанып бетмим. Ну, иҗат кешесе инде ул барыбер кызы булса да әйтеп бетерми. Ну, мин аңа кермим, но минеке чынлап торып та кызым юк. Иптәшләр, мине нәрсә кызыксындыра? Сез бит инде хәзер ир белән хатын. Гомумән, аерым-аерым ял итү сезнең өчен нормаль күренешме? Аерым-аерым, э, смотря кайда инде. Ну, син Дубайга китеп барасың менә. Лия кала. Юк. Юк, э, бергә, бергә развиваться, бергә, тем более без әле яңа гына гаилә. Ну, мәсәлән, күпме вакытка аерылып тора аласыз? Әлеге вакытта максимум бер атнага гына аерылган бар. Сезнең бит шундый теге ыгы-зыгылы вакытка туры килде туегыз. Ширбәт аен ничек үткәрдегез? Безнең планда, әлбәттә, зур итеп, э, бик күп туганнар безнең Ли ягыннан да, минем ягыннан да җыерга планда иде. Ләкин инде шул шундый хәлгә килеп җиттек, дөньяда шундый хәлләр башланды да, без э, иң иң якын туганнарны җыеп, э, никах укыттык һәм ЗАГСта язылыштык. Ә инде зурлап туйны, алла бирсә, дөньяда хәлләр рәтләнгәч, ышанып калабыз, киләсе елда зурлап үткәрәбез. Кая үткәрәсез? Нинди туй була? Бик. Бик, бик туй була. Артур, ә Лия нинди хатын? Лия, менә Лияда шундый ике нык миңа нык ошый торган э, сыйфат бар. Бер яктан ул шундый нык җиңел, э, шундый бик һәрвакыт шат, һәрвакыт шундый энергияле. И яшенә карамастан, шул э, икенче ягы бар, ул бик нык э, акыллы һәм э, русча әйткәндә рассудительный һәм чибәр. Гөлназ, сине гадәттә иртәләрен ничек уяталар? Иртәдә мин гел будильник белән генә уянам. Иртәнге сәгать 6, 7 яртыда. Мин күрәм, син инде йокларга әзерләнгәнсең. Юк, менә сәгатькә карадым да инде бу вакытта минем балаларымны кочаклап, инде күптән йоклап яткан булыр идем. Әмма син бүген дискотекада һәм гомумән дискотекада моны 10 ел элек булгансың икән. Ә, ул вакыттагы дискотекалар белән бүгенгесе нәрсә белән аерыла? Менә э, хәтта бүген дә радиода шуны искә төшереп утырган идем. Төгәл 10 ел элек э, соңгы тапкыр нәкъ менә татарча дискотекасында булган идем. Э, шул атмосфераны ничектер тоеп алдым, ләкин кызганычка каршы, кызганычка каршы бүген ул монда тоелмый, беләсеңме ни өчен? Чөнки элек, 10 ел элек мин иң беренче булып килә идем дискотекага. Әмма шулай ук сәхнә артында анда күп-күп артистлар, бергә коллегалар белән бергә мин иң беренче булып җырлый идем һәм соңгы артистка кадәр шунда тора идем сәхнә артында. Һәм инде бөтен кеше белән аралашып, әле ул вакытта әле теге фотога төшү, Инстаграм анда социаль челтәрләр юк иде. Ләкин шушы атмосфераны тоеп, хәтта Илсур да юк иде әле ул вакытта. Көт, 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 ә син Илсурны дискотекаларга җибәрә идеңме йөргәндә? Юк, без бит аның белән бер ай гына очрашып йөрдек. Юк, ә өйләнгәннән соң йөрдеңме дискотекаларга? Качып кына. Минем гомумән бер тапкыр да дискотекага барган юк. Бер тапкыр мин бит Казан театр училищесында укыганда, э, белмим кайда, пирамидада ялгышмасам, бардык. Анда кертмәделәр. Кермә, кертмәгәч кире кайтып киттек. Аннан тагын бер бардык та, гомумән, э, милициядә кунырга туры килде бер тапкыр. Күңелле булган сезнең яшь. Бөтен дискотека тарихы шул. Бүтән аннарысын барганда булмады. Менә бүген, бүген, бүген өченче тапкыр. Сез шагимы инде хәзер юкмы? Ә, шырпы йөртүгә шырпы беттеме инде шырпы? Шаги. Кем соң сез хәзер? Юк, чыннан да шундый бер э, ничектер уйламаганда шундый бер псевдоним э, барлыкка туры килде. Әлегә мин аны үземдә э, ничектер тоеп алдым, үземә язып куйдым. Карарбыз. Туры килсә, ничектер ул бит үз җае белән бар нәрсә дә туры килә. Безнең дуэтка да ничектер бер приспособление тапкан очракта, әлбәттә, без булабыз Гөлназ һәм Гөлна, Гөлназ һәм Илсур Шеги. Ә Илсур бу хакта нәрсә уйлый? Ул гомумән бер нәрсә аңламыйча утыра сыман. Минем йокым килә. Мин Илсур Шәрипҗанов. Аңлашылды. Дуслар, безнең интервьюның форматы бераз гына үзгәрде. Хәзер булачак монолог. Ришат үзем сөйлим диде. Ой, рәхмәт, Назгөл. Менә мин э, син миңа сорау биреп торган идең әле. Камерага төшермәгәндә. Э, Ришат, син э, дискотекаларда чыгыш ясарга яратасыңмы, яратмыйсыңмы? Э, Мин инде гомумән үзем теге э, концертлар белән тамашачы белән күбрәк мин э, дискотечный формат түгел бит инде үзем. Э, концертлар куярга яратам, халыкчанрак җырлар җырларга яратам инде. Э, дискотекага килгәндә, мин әзрәк хәй юнәлешен үзгәртәм. Менә инде яшьләрчә киенә башлап. Элек дискотека костюм киеп чыгадыр идем, теге классический. Хәзер инде яшьләрчә киенеп, э, бүтән төрле форматта аранжировкалы җырлар эшләтеп, шун Шунлык белән инде, инде яшьләр күңелендә күрәсе килә дип җырларга чыгарга ашкынып торам. Ришат, рәхмәт сезгә. Сезнең сөйләмегез бик матур. Мин сезне сәгать буе тыңлар идем, ләкин сезне сәхнәдә көтәләр. Рәхмәт. Күрешкәнчә хәтле. Привет. Привет, Ильяс. Мин хәтта менә монда нәрсә икәнен сорамыйм да, чөнки беләм анда синең кызың. Менә гаиләңне карап торасыңдыр әле. Мин мин күрсәтә алам. Әлбәттә, монда минем хәзер бер секунд, бер секунд. Э, так, менә болай. Менә. Әйе. Минем тормыш иптәшем Айгөл белән кызым Алилә. Алилә беренче сүзләрен әйттем әле. Беләсеңме, аның үзенең теле бар. Аңа яшьтә 2 ай әлегә. Теле инде ачылды дип әйтергә була, ләкин үзенең теге әттәттә тегеләй болай менә үзенчә шулай кычкырып, сөйләп, елмаеп, менә шу аралашып йөри инде. Но беренче сүзе әттәттә булдымы, әннәннә булдымы, мәми булдымы? Беләсезме, без гаиләдә ике телдә сөйләшәбез, бер тигез дәрәҗәдә. Туган телебез татар телендә сөйләшәбез һәм рус телендә дә сөйләшәбез. Шуңа күрә аның беренче сүзе булды әттәттәттә, әти кебек дигән сүз инде һәм менә тешләрен алга чыгарып, менә болай па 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 папа ди инде. Менә шуңа күрә мин бик шат. Беренче сүзе әти булды дигән сүз. Ну, бу әлбәттә горурлык инде, Илназ. Без сине аңлыйбыз. Ә менә әйт әле, гаиләдә син ниндирәк әти? Син таләпчәнрәкме яисә тормыш иптәшең таләпчәнрәкме? Беләсеңме, минем русча әйтмешли чересчур кайгыртучан. Менә менә кайвакыт бик нык борчылып куям мин. Менә диван кырыеннан төшә күрмәсен дип, инде абынмасын, инде тончыкмасын дип. Менә шундый кеше инде мин. Мин әнигә ошаганмын бу яктан. Шул минем Айгөл тормыш тормыш иптәшем, ул инде Ул сине тынычландыра. Ул ул инде күбрәк барыбер бала белән мин мин дә булырга тырышам, ләкин әни кеше барыбер күбрәк. Ул моңа җиңелрәк карый инде барыбер. Э, теге син миңа әйтә, э, теге э, син чересчур борчыласың дип әйткәли кайвакыт. Ләкин миңа калса, әти-әни алар шулайрак булырга тиешләр. Әлбәттә, балаң өчен аеруча беренче бала булганда, ниндидер борчылулар булгалый, әлбәттә. Ә, беренче бала дип үзең сүз башладың. Икенчесе кайчан булыр икәнсең? Иң мөһиме, бу инде Ходай язган булса, Алла бирсә булыр. Кайчан икәне аның һәрвакыт билгесез, дөресен әйткәндә. Ләкин планла, планлаштыра башласаң була инде. Алла бирсә, көтә, көтәбез, без дә көтәбез, безнең дә беләсе килә. Безгә беренче булып сөйләрсең. Әйдә, болай дип сөйләшәбез. Я Татар радиосына, я ТМ ТВга менә беренче итеп эксклюзив итеп бу хәбәрне җиткерәчәксең. Әлбәттә, һәрвакыт шулай иде. Э, һәрвакыт бөтен хәбәрләрне беренче булып сезгә хәбәр итә идем. Әгәр дә моны халык белсен өчен дип. Э, әлбәттә, шулай булыр. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Дуслар, рәхәтләнеп җырладык, биедек, күңел ачтык. Инде кайтыр вакыт та җитте. Иртәгә бит яфрак бәйрәме түгел. Саша, син дә аргансыңдыр. Кайтабызмы? Дуслар, шушы урында таралышыйк. Мин Назлыгөл Сөнгатова, сез шоу без тапшыруын карадыгыз. Алдагы очрашуларга кадәр.